Рөстәм абый, әйтеп узыгыз әле, менә Курай татар халкының милли уен коралы бит инде, ул шулай бит. Ул ничек барлыкка килгән микән? Аның тарихы турында берничә сүз әйтеп узыгыз әле безгә. Курай инде ул борынгыдан барлыкка килгән. Элек аны курай үсемлегеннән ясаганнар, төрле размерларда. Кураны кисеп, тишекләр ясап, тавыш чыгарганнар. Ул инде тиз ватыла торган булган, шуңа күрә хәзер заманча металлдан, пластиклардан ясыйлар. Төрле формада, төрле озынлыкта, төрле тональность ясарга була. Яхшы. Нәселегездә Курайда уйнаучылар, гомумән иҗатка тартылучылар бар идеме? Әнинең абыйсы, Наил абый, ул уйный гармонда, Курайда. Калганнар җырлый гына. Димәк, бар әйме? Барыбер дә иҗатка тартылучылар бар. Менә сез күптән түгел генә 2 грант откансыз дигән шатлыклы яңалык килеп иреште безгә. Ничегрәк килеп чыкты бу, аның турында да сөйләп узыгыз әле безгә. Шуннан да инде быел 2018 башта елда беренче грантны отканым. Ул инде Италияда милли музыка коралларында уйнарга өйрәтү дигән грант иде. И быел да 2 грант язарга туры килде. Шул шәһәргә итальяннар кайтсын дип, гармоннар кайтсын дип, кубызлар, сорнайлар, шундай грант язарга туры килде һәм Аллага шөкер оттык инде без аны. Әле инструментлар килеп җитмәде, көтәбез. Үзебезнең ансамбльгә кушып җибәрербез дип үмитләнәбез. Яхшы. Курайда үзегез ничә яшьтән уйныйсыз инде? Курайда мин 5нче класстан 2нче гимназиягә укырга кергәч, анда Курай түгәрәгә ачылып җибәрде. Башта Әмир абый укытучы иде. Алар өйрәтә башладылар, аннары Зиләр апа, Имамутдинова, Имбер Шәфиковлар, шулар белән уйнарга өйрәндем инде мин. Рәхмәт аларга. Димәк, башта үзегез остазлардан өйрәнергә туры килде үзегезгә. Хәзер инде үзегез өйрәтәсез, шулай бит? Хәзер инде үзем 25 еллап өйрәтәм. 52нче мәктәптән башлаган идек өйрәтергә. Анда берничә группа чыгарылды, көчле егетләр, кызлар. Хәзер менә 58нче мәктәптә берничә группа чыгардык инде, Аллага шөкер. Димәк, Курайчылар түгәрәге байтак еллардан эшләп килә инде, шулай бит? Яхшы. Әлеге түгәрәктә яшь чикләүләре бармы? Кемнәр шөгыльләнә ала монда? Укыткач инде Курайда мәктәп балаларын алабыз инде. 7 яшьтән 11-гә кадәр, 1нче класска кадәр мин аларны кызыксынсалар өйрәтә алам инде. Алайда олылар арасында да шалтыратучылар бар, күреп мине дә өйрәтәләр дип. Теләк белдерүчеләр бар име? Димәк, теләк кенә кирәк. Теләк. Яхшы. Менә иҗатка тартылулары сизеләме? Хәзерге заманда бит балалар ничек әйтим, милли уен коралына якын килү түгел, алар белән хәтта кызыксынырга да теләмиләр. Миңа калса, буш бик авырдыр, шулай бит. Барыбер дә аларны сәнгатькә тарту. Балаларга инде күбрәк телефон кирәк икән хәзерге заманда. Шуңа күрә без ул телефоннан аерып балаларны үзенең уйнаган осталык белән аларны кызыксындырып өйрәтергә тырышам. И алга таба менә инде бер проект сымаганда Җәлилдәге мастер Назиф исемле миди Курай ясый, хәзер балаларны тагын да кызыксындырыр өчен. Анда бер 120 тавыш булачак. Бәлки шуның белән дә кызыксынып китәргә алга таба. Яхшы. Менә шушы Курайчылар белән кайларда чыгыш ясаганыгыз бар? Курайчылар белән элегрәк Казаннарга җөридек, Алабуга, Нижнекамск конкурсларына. Хәзер инде күбрәк чикләүләр булган караганда, шуңа күрә бик йөреп булмый. Җәмгыятьтәге вазгыять. Шәһәрдә үзебез дә үткәрәбез ул фестивальләрне. Менә инде Имбер Шәфиков исеменнән башланган Курайчылар фестивале 9 тапкыр үткән. Быел язга таба ала бирсәбез, международный халыкара фестиваленә әйләндермәкче булабыз. Гармончылар, Курайчылар, Италияда уйнаучыларга тотып калырбыз. Димәк, төрле җирдән җыелган Курайчылар, гармончылар җыелачак инде, шулай бит? Яхшы. Менә шушы конкурсларда чыгыш ясаган вакытта киемнәргә килсәк, милли костюмнарны каян аласыз? Милли костюмнарны инде әти-әниләр белән тиктергәнек. Менә соңгы группа белән бик көчле группа иде инде ул, бик талантлы егетләр. Мәктәп базасында да бар. Үзем бит инде мин энергетик мәдәният сараенда сәнгать җитәкчесе булып эшлим. Энергетиктан да алабыз дигәндәй. Табабыз, чыгышлар ясаганда. Теләк кенә булсын, шулай бит? Менә уен коралларында сезнең каршыгызда бик күп Курайлар силеп тора, шулай бит? Уен кораллары һәр баланың үзенекеме, әллә инде сез дә биреп торасызмы?
юк. Уен кораллары һәрберсе үзләренә алырга тырышалар. Аха. Коралларны мин инде үзем ясыйм. Инде миңа шул Имбер абайдан күчкән һөнәрдер инде. Ул өйрәтмәде, но үзем кызыксынып, менә уже байтак еллар меңәрләгән корал ясаганмындыр инде. Әфәрин. Менә Курайдан кала тагын нинди уен коралларында уйный беләсез? Курайда баянда уйнаган кешеләр инде алар төрле Теләсә нинди? теләсә нинди уен коралында уйный алар. Тальяндыр, гармондыр, кубыз, фортепиано, синтезаторлар, либо гитарасында да әзрәк шунда. Яхшы. Шикләр юк безгә. Димәк, кулыгызга нәрсә аласыз, шунда уйныйсыз инде, шулай бит? Тавыш чыгарабыз берәрсенә. Аха, яхшы. Бик зур рәхмәт сезгә безнең белән әңгәмәгә килгәнегез өчен. Сезгә бары да киләчәктә иҗади уңышлар телибез. Сау-сәламәт булып яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт.